Алар икенче ел инде Чаллы педагогия институтына җыелып, үзләренең күңелләрендә сакланган, әби-бабаларыннан отып калган дугаларны, мөнәҗәтләрне, бәйетләрне исләренә төшереп, яшьләргә өйрәтү белән шөгыльләнәләр. Бигрәк тә шатлыклы шунысы, халык күңелендә бетмәс рухи байлык әле дә сакланып килә. Менә алардагы моң, алардагы bütün күркәм сыйфатлар шушы мәдәният йортында киләчәктә ис салсын иде.